Хәйерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Республикада язгы ташуга әзерлек бара. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре урыннарда рейдларга чыга. Быел язгы ташу апрельдә башланыр дип көтелә. Казанда Киндер, Вертлёвка, Нуксы һәм Коры елга зоналарында урнашкан йортларны су басудан саклау чаралары күрелә. Бу урыннарда су тоткарлыксыз аксын өчен махсус техника ярдәмендә бозны кисәләр, елга буйларындагы корган агачларны җыештыра. Казанда 330-дан артык шәхси йортны су басу куркынычы бар. Аларда 1000-гә якын кеше яши. Түбәнлекләрдә урнашкан күлләр һәм буаларда да су күтәрелергә мөмкин. Әлеге урыннарда да саклык чаралары күрелә. Быел Татарстан урман комплексы белән идарә итү дәүләт органы төзелүгә 100 ел. Тулырак алдагы язмада. Казан аграр университетында Республика урман хуҗалыгы министры Рауль Кузюров тармак хезмәткәрләре булачак урманчылар катнашында ачык лекция үткәрде. Без яшь буын балалары тик шулай да изгәнтебез, җирне, күкне, табигатьне, урманнарны саклау эшебез. Урманнар саклауга мохтаҗ. Урман мәйданнарын 1%-ка арттыру өчен генә дә 65 мең гектар мәйданда яңа үсентеләр утыртырга кирәк. Моның өчен 10 еллар таләп ителә. Экология ил күләм проектына нигезләп, Татарстанда урманнарны саклау төбәк программасы гамәлдә. Ничек урманыбызны сакларга, нинди игътибар безнең киләчәк буыннарга, нинди шартлар тудырырга, менә шул турыда сөйлибез. Безнең президент ярдәме белән нинди зарплаталарга җиткердек инде үзебезнең эшебезне, нинди поддержкалар бар. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә урманчылык хезмәткәрләренең эш хакына республика бюджетыннан өстәмә акча бирелде. Яшь белгечләрне урманчылык тармагына җәлеп итү өчен дә түләү билгеләнгән. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда Татарстан мөселманнары диние нәзарәте белән Казан Федераль университеты арасында хезмәттәшлек турында меморандум имзаланды. Документка мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм университет ректоры Илшат Гафуров кул куйды. Меморандум аерым юнәлешләр буенча уртак проектларны гамәлгә ашыруда хезмәттәшлекне күздә тота. Беренчеләрдән булып без Коръәнне бастырдык 1803 елда. Бу беренче Коръән басмасы нәкъ КФУда саклана. 2 томлык басма. Шул нисбәттән шундый гыйбарә бар. Гарапча, гарәпләр әйтмешле, Коръән нузила фил Хиҗаз, Коръән ул Хиҗазда, ягъни Мәккә, Мәдинәдә ингән. Ва курия фил Миср, Мисрда, Египтта укылган. Ва кутиба фи Истанбул, Истанбулда язылган. Ва тубия фил Казан, Казанда исә бастырылган дип әйтелә. Шуңа күрә революциягә кадәр, инкыйлабка кадәр 12 мең, кемдер 30 мең төрле китап басылды дип әйтә. Шуңа күрә аларны, бу китапларны өйрәнергә кирәк. Киләсе буыннарыбызга тапшырырга ул безнең бурычыбыз. Безнең үзебезнең наследие, үзебезнең история бик зур. Аны өйрәнергә кирәк. Университетта бик күп рукопислар бүген сакланган. Аларның состояниесе яхшы. Яңа уку йорты төзелде республикабызда. Ул безнең Булгар академиясе. Аларга доступ ачылачак бөтен бу материалларга. Материаллар күп. Менә без сөйләштек тә, приоритет дигән әйбердән, ул приоритет, конечно, духовное управлениедән чыгачак. Татарстан радиосында соңгы араларда бер-бер артлы өр-яңа тапшырулар, сәхифәләр тәкъдим ителә. Шушы көннәрдә яшь галимнәр, аспирантлар һәм фән белән кызыксынучылар турында тапшырулар тезмәсе башланып китте. Фән дөньясы белән кем таныштырып бара? Беренче кунак нинди ачылышлары белән уртаклашкан? Әлеге сорауларга хәбәрчебез Мөршидә Җиһан җавап бирер. Эшлисе килгән әмәлен, эшлисе килмәгән сәбәбен табам. Казан ул фәнни үзәк дип әйтәбез. Шушында эшләүче аспирантларыбыз, магистрларыбыз, фән белән кызыксынучы яшьләребез бар. Нигәле безгә шуларны күрсәтмәскә? Без бит аларның татар телен белүләрен дә күрсәтәбез һәм үзләренең нинди фән, нинди өлкә белән шөгыльләнүләрен дә күрсәтәбез. Беренче кунак булып студиядә чыгыш ясарга Илнур Гыймазов килгән. Аны физик ачышлар кызыксындыра. Шунысын да искәртеп үтик. Радио уйлап табучылар Попов, Маркони, Тесла барысы да физика галимнәре. Мин үзем шәхсән гадәттән тыш үткәрүчәнлек белән шөгыльләнәм. Ул менә махсус материаллар, алар шул инде менә медицинада, фәндә шөгыль кулланылалар. Медицина аерым алып карасак, менә шул томография бүгенге көндә ул бик теге
бик күп кешегә мәгълүм булды бит инде. Фәнне алып карасак, ул менә квантовый компьютер или квант компьютер дип атыйбыз инде без аны. Тумышы белән Илнур Актаныш районыннан. Димәк, институтка да татар мәктәбен тәмамлап кергән. Әмма татар телендә белем алу институтны кызыл дипломга тәмамларга комачауламаган. Соңгы арада халык арасында шундый стереотип яшәп килә. Татар телен белү хәзер инде безнең белем алуга, алга таба үсешне комачаулый икән дигән сүзләр дә ишетелә башлады. Миңа калса, безнең шушы тапшырулар циклы ул шушы стереотипны да җимерүгә үзеннән өлеш кертер дип уйлыйм. Дөрестән дә, яшь галимнәрне барлап, фәнни эшчәнлекләре белән таныштыру заман таләбе. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Ә мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Берничә минуттан соң безнең каналда хөкемдар тапшыруы, ә иртәгә шул ук вакытта иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз. Бүгенге программада банк клиент счетына хезмәт күрсәтү шартларын бары тик аның ризалыгы белән генә үзгәртә ала. Дәгъвачы ире банкка карата дәгъва белән судка мөрәҗәгать итә. Дәгъвачы банк үзе белән башка шартларда шартнамә төзеде, ә аннары ул белмәгәндә бу шартларны үз файдасына үзгәртте дип ризасызлык белдерә. Дәгъва таләпләре, дәгъвачы фикеренчә, банк аңардан законсыз рәвештә алган шактый зур суммадагы акчаны банктан түләтү, тагын штраф түләтергә һәм үзенә китерелгән әхлакый зарарны компенсацияләргә кирәк. Барыгызны да басуыгызны сорыйм. Суд килә. Барыгыз да утырыгыз. Нигезсез байыган өчен 120 мең сум күләмендә акча түләтү турында, чит акчалардан файдаланган өчен процентларны 1144 сум 72 тиен, кулланучы таләпләрен ирекле рәвештә үтәмәгән өчен 60 мең сум неустойка түләтү, 10 мең сум күләмендә әхлакый зарарны компенсацияләү һәм дәүләт пошлинасын түләү чыгымнарын кайтару турында Шавалиева Айгөл Закир кызының Бердәмлек ябык акционерлык җәмгыяте банкына карата дәгъвасы буенча граждан эше карала. Сәркәтип, якларның килү турында хәбәр итегез. Процесста катнашучы якларга хәбәр ителде. Алар бүгенге утырышта катнашалар. Суд утырышы беркетмәсе аудиоязма чараларын кулланып алып барыла. Рәхмәт, утырыгыз. Айгөл Закир кызы, Асия Марат кызы, эш судья Нуриев Айназ Гыптаров улы тарафыннан, шулай ук суд утырыш секретаре Шакирҗанова Гүзәлия Шәрифҗановна, якларның вәкилләре Җалилова Әлфия Рөстәм кызы, Шакирҗанова Лилия Җәмил кызы катнашында карала. Күрсәтелгән затлар кире кагылырга мөмкин, я алар үзләренә кире кагарга хокуклы. Сез суд составына ышанасызмы? Кире кагылар юкмы? Кире кагылар юк. Кире кагылар юк. Юклар. Кире кагылар бармы? Юк. Юк. Рәхмәт. Суд эшне асылы буенча карауга күчә. Дәгъвачы үзегезнең дәгъва таләпләрен хуплыйсызмы? Әйе, хуплыйм. Рәхмәт. Җавапчы дәгъваны таныйсызмы? Юк, танымыйм. Аңлашылды. Яклар бәхәсне тыныч юл белән җайга салырга теләмисезме? Юк, теләмибез, хөрмәтле суд. Теләмибез, хөрмәтле суд. Дәгъвачы, сезгә сүз бирелә ул вакытта үз позициягызны аңлатыгыз. Хөрмәтле суд, мин Шавалиева Айгөл Закир кызы. Банкта счет ачарга теләгән идем. Шунда акчасыз исәп-хисаплар ясау өчен счет рекламасын күрдем. Исеме дә бик матур, минем табыш дип атала. Шунда шартлары да миңа бик ошады, бернинди комиссияләр дә юк. Кыскасы, мин рекламага ышандым һәм бу тәкъдимгә тукталдым. Берничә айдан соң бу счетка 3 төрле счеттан акча килде. Гомуми сумма 1 миллион 200 мең сум иде. Банк бу акчалардан шунда ук 120 мең сум комиссия тотып калды. Мин моңа бик гаҗәпләндем, чөнки банк белән төзегән шартнамәдә бернинди комиссия турында да сүз юк иде. Сез моны төгәл белеп әйтәсезме? Әйе, хөрмәтле суд, мин банкка законсыз алынган акчаларны кире кайтаруны сорап, хат яздым, ләкин финанс оешмасы моны игътибарсыз калдырды.
Аңлашылды. Жауапшы, сіз де оны алдыңызмы? Бәлки алғанбыздыр. Нешегенде ол бәлки алғанбыздыр? Алдыңызмы әллә юқмы? Әйе. Аңлашылды. Дәғуатшы дәвам етіңіз. Хөрмәтле суд, комиссия алып калуны мин законсыз дип саныйм. Чөнки бу комиссия мин банк белән төзегән шартнамәгә кул куйганнан соң гына гамәлгә кергән тарифлар буенча алынган. Тарифның үзгәрү турында сезгә хәбәр иттеләрме? Юк, тарифны үзгәртү турында миңа беркем дә хәбәр итмәде. Барлык мәгълүматны безнең сайттан укып белеп була. Без бит һәрбер клиентка айрым хат җибәрә алмыйбыз. Намусыгыз юк сезнең. Күпләр сезнең капкаңга ләгәдер. Тик ләгүчеләр мин түгел шул инде. Мине алдай алмассыз. Дәвам итегез. Мин хөрмәтле суд беренче тапкыр гына банкта счет ачуым түгел инде. Шартнамәне дә һәр вакыт бик җентекләп укыйм. Чөнки банкларның кечкенә генә шрифт белән ниндидер өстәмә хезмәтләрне язып кую гадәтен беләм. Я аларның сайтларында һәркем үзе укырга тиешле булган әллә нинди өстәмә шартнамәләр килеп чыга. Гомумән мин барысында бик җентекләп укыйм. Әгәр комиссия алынуы турында берәр пункт күргән булсам, мин бу банкта бер кайчан да счет ачмас идем. Банкка яла яга алмассыз. Жауапшы, тынычланыгыз. Дәғуатшы, әйдәгез, эшнең асылы буенча гына сөйләгез әле сез. Алар миңа җавап бирмәгәч, мин аларның сайтларын өйрәнә башладым, бәлки шунда берәр нәрсә таба алырмын дип уйладым. Шунда инде банкның минем табыш банк счеты буенча тарифларны үзгәртүен күрдем. Карасам, хәзер менә 600 мең сумнан артык акча күчергәндә комиссия, ягъни суммадан процентлар алынып кала икән. Менә шушы үзгәрешләр нигезендә алар минем акчаны алганнар да инде. Аңлашылды. Сездән тагын өстәмәләр бармы? Юк. Кайсы утырыгыз? Дәгъватчы вәкиле, сез чыгыш ясыйсызмы? Әйе, Рәхмәт итегез. Хөрмәтле суд. Үзебезнең таләпләрне законлы дип саныйбыз. Ышаныч белдерүче физик затның банк счеты шартнамәсен төзеде. Россия Федерация Граждан кодексының 310 статьясы нигезендә йөкләмәләрне үтәүдән бер яклыгына баш тарту һәм аларның шартларын бер яклыгына үзгәртү рөхсәт ителми дип күрсәтелгән. Шулай ук әлеге статьяның 2нче өлешендә йөкләмәне үтәүдән бер яклыгына баш тарту һәм мондый йөкләмәнең шартларын бер яклыгына үзгәртү шартнамәдә эшкуарлык эшчәнлеген гамәлгә ашырмаган якка гына мөмкин булуы күрсәтелгән. Бу хукук шартнамәдә күрсәтелгән. Әйе, банклар һәм банк эшчәнлеге турындагы федераль закон нигезендә банклар һәм аларның клиентлары арасында мөнәсәбәтләр шартнамәләр нигезендә гамәлгә ашырыла. Әлеге законның 29 статьясы нигезендә кертемнәр буенча процент ставкалары һәм операциялар буенча комиссия түләү кредит оешмасы тарафыннан клиентлар белән килешү буенча билгеләнә. Эш материалыннан күренгәнчә, банк минем табыш счеты буенча тарифларны бер яклы үзгәрткән. Счет хуҗасының ризалыгыннан һәм күрсәтмәсеннән башка гына җавапчы тарафыннан комиссия алынган. Граждан белән шартнамә төзегән вакытта минем табыш счетына акча күчерү буенча операциялар түләүле булмаган. Сездән тагын өстәмәләр бармы? Әлегә бетте, хөрмәтле суд. Рәхмәт, утырыгыз. Җавапчы, сезгә сүз бирелә. Рәхмәт итегез. Мин Билалова Асия Марат кызы. Банк җитәкчесе урынбасары. Әйе, мин җавапчының безнең клиент булуын раслыйм. Әйе, без анан шул кадәр ардык инде. Һаман үзенең таләпләре белән йөри. Шартнамәгә кул куйганчы укырга кирәк. Biz şahitni, dağvaşı şartnamə tüzügən künni işləyən operasyonistni sudqa şaqırtı turunda ütenişnamə yazdıq. Bulğan idi inanda xəllər ol künni. Нинди хәлләр, нәрсә сөйлисез сез? Siz аны үзегез яхшырак беләсездер. Банк счеты шартнамәсе булсынмы ул, банк кертеме турындагы шартнамәме, гражданин банк белән төзегән барлык шартнамәләрдә алдан ук билгеләнгән шартлар белән бер типтагы шартнамәләр алар. Кеше банк белән төзегән шартнамәгә кул куйганда, аны шартнамә шартлары белән таныштыралар. Аларны банк сайтында укырга мөмкин.
Димәк, сез клиентны шартнама шартлары белән таныштырылган икәнлеген раслыйсыз. Әлбәттә, хөрмәтле суд. Банк счетының бер типтагы шартнамәсенең 3нче пунктында банкның клиентка алдан хәбәр итмичә генә күрсәтелүче хезмәтләр составын үзгәртү һәм дистанцион хезмәт күрсәтүдә шикләүләр билгеләү мөмкинлеге күрсәтелгән. Югарыда әйткәнемчә, бездә бер типтагы шартнама. Банк счеты шартнамасы шартларынан күренгәнчә, банк счеты буенча операциялар өчен комиссия каралган. 600 мең сумнан артык акча күчергәндә, комиссия суммадан процентлар алына. Ягъни, сездә комиссия алмау ул маркетинг алым гына? Юк, нишләп? 600 мең сумга кадәр комиссия юк. Аннан күбрәк сумма булса түләргә кирәк инде. Хәтта Россия Федерациясе граждан кодексында да клиент үзенең счетындагы акчалар белән операциялар буенча банк хезмәткәре өчен түли диелә. Бу очракта комиссия банкның шартнама буенча үз бурычларын үтәү өчен кирәкле стандарт гамәлләре өчен түләү булып тора. Без бит инде үзебезгә зыян китерә алмыйбыз, хөрмәтле суд. Сезнең позиция аңлашылды. Дәвам итегез. Хөрмәтле суд, biz банк клиенты мәҗбүри контроль процедураларын үтәүдән бөтенләй баш тартырга маташа дип саныйбыз. Ягъни ул нинди акчалар булуын һәм аларның каян килүен аңлатырга тиеш иде. Ул моны эшләмәде, комиссия булуына ризасызлык белдерде. Һәм бу нәкъ менә түләүләрне гамәлгә ашыру банк абруена куркыныч тудыра дип уйларга нигез бирә торган шартлар. Шуңа күрә без комиссия алып калырга булдык. Хәтта шартнамада күрсәтелмәгән булса да. Сезнең биттеме? Минем битте, хөрмәтле суд. Хәзер минем вәкилемне чакыруыгызны сорыйм. Рәхмәт. Утырыгыз. Җаваплы вәкиле сезгә сүз бирә. Хөрмәтле суд, без дәгъвачының таләпләрен законсыз дип саныйбыз. Эш материалларыннан күренгәнчә, банк белән Шәвәлиев Айгөл Закир кызы арасында 2020 елның 25 ноябрендә банк счеты шартнамасы төзелгән. Аның нигезендә банк клиентка счет ачуны һәм исәп касса хезмәте күрсәтүне үз өстенә йөкләмә итеп алган. Ә клиент банк тарифлары нигезендә үз вакытында һәм тулы күләмдә банк хезмәтләре өчен түләргә тиеш булган. Шартнаманың икенче кушымтасында яклар тарифларны һәм клиентка күрсәтелә торган хезмәтләр исемлеген, шул исәптән счетны алып бару өчен тарифларны килештергәннәр. Банкның гамәлдәге тарифларына бер яклы тәртиптә үзгәрешләр кертү хукукы яклар тарафыннан шартнаманың 3нче пунктында килештерелгән һәм банк эшчәнлеге турындагы законның 29нчы статьясындагы 3нче өлешенә каршы килми. Банк тарафыннан клиентка тарифларны үзгәртү турында мәгълүмат бирү бурычы үтәлгән. Бу гамәлдәге тарифларга үзгәрешләр кертү турындагы хәбәрнамәләр белән раслана. Банк сайтында урнаштырылган 2020 елның 5 ноябрендәге хат белән клиентларга исәп касса хезмәте күрсәтү өчен тарифларның үзгәрүе һәм шул исәптән акча күчерү өчен комиссия кертеләчәге турында хәбәр иткән. Югарыда китерелгән закон нигезләмәләреннән безнең карашка банк тарафыннан клиент счетына кергән акча суммасының билгеле 1% рәвешендә комиссия алынуы үзеннән-үзе законсыз дип таныла алмый. Чөнки мондый комиссия банк операцияләре өчен түләү булып тора. Аны түләү нигезләре, күләме һәм тәртибе банк счеты шартнамасында күрсәтелгән. Позициягыз аңлаешлы. Дәгъвачы, позицияны аңладыгызмы сез? Әйе. Нәрсә дип әйтә аласыз? Күзгә карап алдылар. Аңлашылды. Шартнамада күрсәтелгән барса да. Бәлки дәгъвачы вәкиле? Сезнең позиция нинди бу чыгыш буенча? Хөрмәтле суд, без каршы киләбез. Кулланучылар хукуклары яклау турындагы федераль законның 16 статьясы нигезендә, кулланучылар хукукларын яклау өлкәсендә Россия Федерациясе законнарында һәм башка хукукый актларында билгеләнгән кагыйдәләр белән чагыштырганда, кулланучы хукукын киметә торган шартнама шартлары гамәлгә яраксыз дип санала. Аңлашылды. Хөрмәтле суд, банк счеты шартнамасында счетка акча күчкән өчен комиссия билгеләү
Кулланучылар хукукларын яклау турында законның шартларын буза дип саный алмыйбыз, чөнки кулланучыга бу хакта хәбәр ителгән иде. Хөрмәтле суд, банклар һәм банк эшчәнлеге турындагы федераль законның 29 статьясы нигезендә банкка шартнамәнең акча салучының хәлен яхшыртучы шартлары гына бер яклы тәртиптә үзгәртү хукукы бирелгән. Һәм акча салучының хәлен начарайтуга китерергә мөмкин булган шартнамә шартларын үзгәртү тыелган. Утырыгыз. Сезнең биттеме? Әйе, минем әлегә бетте. Безнең шахид бар, хөрмәтле суд. Аны трибуна артына чакыруыгызны сорыйбыз. Аңлашылды. Утырыгыз. Шахид монда, трибуна артына узыгыз. Үзегез белән таныштырыгыз. Исәнмесез, мин Мубаракшина Аида Марсель кызы. Сезгә хукукларыгызны һәм бурычларыгызны аңлатам. Сез дөрес күрсәтмәләр бирергә тиеш. Законда каралган очракларда сез күрсәтмәләр бирүдән баш тартырга хукуклы. Сезгә аңлашылдымы? Әйе, аңлашыла. Сез не шулай ук белә торып ялган күрсәтмә биргән өчен һәм күрсәтмәләрдән бирүдән баш тарткан өчен җинаять җаваплылыгы турында кисәтәм. Сезгә җаваплылык турында аңлатма бирүне раслауда кул куюгызны сорыйм. Сәркәтип янына узыгыз. Эштә катнашучы затларга сезнең нинди мөнәсәбәтегез бар? Мин җавапчының бердәмлек банкында операционистка булып эшлим. Дәгъвачы счет ачкан көнне сез эшләгән идегезме? Әйе, хөрмәтле суд, мин ул көнне эшләдем һәм бу гражданканы бик яхшы хәтерлим. Ул ничек шулай истә калды соң? Сез барысында шундый яхшы хәтерлисезме? Юк, барысында түгел. Әмма ул аеруча шатланган, канатланган иде. Ул миңа әйткән, аңа бик күп акча килергә тиеше. Шуңа күрә счетны тиз генә ачтырды. Хәтта укымады да. Тарифлар турында барысын да беләм, барысы беләм килешәм диде ул. Мин аны шартнама шартлары белән таныштырырга алай да тырышып карадым, булай да тырышып карадым, булмады. Ул эшләрен тиз генә бетерде дә китте. Соңрак мин аны банкта күрдем. Ул бик күп тавыш чыгарып йөрде. Әнәсе барысы да алдакчылар, бер төрле сөйләгәннәр, ашынлыкта башкача килеп чыккан. Әлбәттә, мин аны истә калдырдым. Сезнең биттеме? Әйе, минем битте. Рәхмәт, утырыгыз. Тагын дәлилләр булмаса, эшне асылы буенча карау тамамланды дип игълан итәм. Судта фикер алышуга күчә. Дәгъвачы вәкиле. Таләпләрне хуплыйбыз, хөрмәтле суд. Аңлашылды. Җавапчы вәкиле. Таләпләрне канәгатьләндерүгә каршы киләбез. Аңлашылды. Суд эш материалларын тикшерде. Карар кабул итү өчен киңәшмә бүлмәсенә китә. Барыгызны басуыгызны сорыйм. Суд килә. Россия Федерациясе исеме белән карар игълан ителә. Нигезсез байыган өчен 120 мең сум күләмендә акча түләтү турында 1144 сум 72 тиен шит акчалардан файдаланган өчен процентларны, кулланучы таләпләрен ирекле рәвештә үтәмәгән өчен 60 мең сум неустойка түләтү, 10 мең сум күләмендә әхлакый зарарны компенсацияләү турында Шавалиева Айгөл Закир кызының Бердәмлек ябык акционерлык җәмгыяте банкына карата дәгъвасын өлешчә канәгатьләндерергә. Бердәмлек ябык акционерлык җәмгыяте банкыннан Шавалиева Айгөл Закир кызы файдасына нигезсез байыган өчен 120 мең сум күләмендә акча, кулланучы таләпләрен ирекле рәвештә үтәмәгән өчен 60 мең сум неустойка, әхлакый зарарны компенсацияләү өчен 1 мең сум күләмендә акча түләттерергә. Суд карарына яклар тарафыннан апелляция тәртибендә карар чыгарган суд аша 1 ай эчендә шикаят бирелергә мөмкин. Яклар, сезгә суд карары аңлашылдымы? Әйе, аңлашылды. Шуның белән процесс тәмам. Кулланучылар шартнама төзер алдыннан аны җентекләп өйрәнергә тиеш. Чөнки имзаланган шартнама шартлары үз көченә керә. Ләкин законда каралган очракларда, ягъни кулланучылар хокукын яклау турындагы законының 16 статьясы нигезендә кулланучы хокукын киметә торган
шартнама шартлары гамәлгә яраксыз дип таныла. Грандиозная распродажа ивановского текстиля в Набережных Челнах с 10 по 28 марта. ТЦ «Палитра». Поздравляем наших победителей в дисциплине «Экономные покупки». Продсклад «Победа» – выбор бережливых людей. Совершай покупки и получай выгоду. Сегодня в Татарстане будет облачно с прояснениями, преимущественно без существенных осадков. Местами возможен небольшой снег и слабая метель. Ветер юго-западный, южный умеренный. Температура воздуха днем -1, +3. На дорогах сохраняется гололедица. Атмосферное давление в столице 744 мм ртутного столба. Магнитное поле Земли неустойчивое. Когда телефон под рукой, но времени нет, везет выручает. Заказ такси от 59 рублей. 230 400. rt-tv.ru Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең бердәм порталы, 2 телеканал, 1 радиостанция, тәүлек әйләнәсе яңалыклар лентасы, иң кызык текстлар, яңа видео, иң шәп аудио, рус һәм татар телендәге барлык тапшыруларның язмалары, интернет аша Татарстан радиосын тыңлау мөмкинлеге. Укы, кара, тыңла, фикерең, яңалыгың белән безнең сайтта уртаклаш. rt-tv.ru Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 22 март дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәефләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Шул турыда алдагы минутта. Бүген халыкара су ресурслары көне. Көннең идеясе беренче тапкыр 1992 елда Рио-де-Жанейрода узган конференцияда яңгырый. Җир шарының 70% су белән каплаган булса да, 20нче гасырда суның куллануы 6 тапкырга арту сәбәпле ресурсларга карата игътибарлы булырга кирәк икәнен онытмаска кирәк. 22 мартта Россиядә тагы бер су бәйрәме үткәрелә – Балтик диңгезе көне. Диңгезнең уртача тирәнлеге 51 метр, ә иң тирән урыны 470 метрга кадәр җитә. Балтик диңгезе Россия, Европа һәм Азия илләрен бәйләп торучы су юлы. Бүген 22 мартта такси йөртүчеләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. 1907 елда Лондон урамнарына махсус счетчиклар белән җайландырылган беренче машиналар чыга. Россиядә беренче такси машиналары шулай ук 1907 елда күренә башлыйлар. Бүген бөтен Россия балалар китап атнасы башланып китә. Планда кызыклы китап күргәзмәләре, балалар язучылар белән очрашулар, төрле викториналар булыр дип көтелә. Шараның үзенчәлекләре һәм әһәмияте турында без студиябызның кунаклары Люция Гыйлметдинова, Республика балалар китапханәсенең фәнни-методик бүлеге баш китапханәчесе һәм Айгөл Гәрәева китапханә хезмәткәре белән сөйләшербез. Бүген алар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көннәр. Менә бу атнаның зур, матур, шуннан да үзенчәлекле бай тарихы бар икән бит. Әйе, бу балалар китабы атналыгы, ул бит инде бөтен Россия күләмендә уздырыла торган бик зур шундый балалар китапханәчеләре, балалар китапханәләре һәм безнең китап укучыларыбыз көтеп ала торган бик зур бәйрәм. Ул бәйрәмнең бик бай традициялары,
80 елга якын тарихы бар. Беренче тапкыр балалар китап атналыгы сугыш елларында, дәһшәтле елларда балаларның рухын күтәрү өчен балалар язучылары Лев Кассиль инициатив теләге белән инде аның тәкъдиме белән 1943 елда Мәскәүдә уздырыла. Менә шул чарада бик күп балалар язучылары очрашуга киләләр, үзләренең әсәрләрен укыйлар, балаларның күңелләрен күрәләр, кызыклы викториналар уздыралар. Һәм әлбәттә, чараны уздыручылар үзләре дә моны таный, бер генә көн безгә балалар белән аралашырга җитми. Китапка аңа бигрәк тә зур игътибар кирәк һәм аны 1946 елдан атна итеп уздыра башлыйлар. Безнең республика балалар китапханәсендә беренче тапкыр менә бу балалар китабы атналыгы шундый күләмле, матур булып 1946 елда үткәрелә. Һәм быел күрәсезме, менә 75 ел дип әйтергә мөмкин. Беренче тапкыр китапханәбездә шундый матур атналык үткән. Нинди чаралар белән шатландырасыз? Менә безнең республика балалар китапханәсендә инде 23-ннән алып 27 мартка кадәр төрле чаралар үтәчәк. Һәм инде монда төрле викториналар, язучылар белән очрашуларның, мәсәлән, 23 мартта безнең Рафис Корбан белән очрашу көтелә. Һәм шулай китап күргәзмәләре, аның китапларынан шулай күргәзмәләр тәкъдим ителәчәк. Шулай ук 24 мартта Юлия Ивлеева белән балалар язучысы, аның белән дә очрашу көтелә. Шулай ук Ленар Шәйи, Галипҗан Гилман кебек язучылар белән дә очрашулар булачак һәм аларның инде китап күргәзмәләре тәкъдим ителәчәк һәм төрле музыкальләштерелгән, театрләштерелгән тамашалар булачак, викториналар булачак, төрле мастер-класслар һәм инде менә тулырак мәгълүмат безнең рәсми сайтта һәм шулай социаль челтәрләрдә барысы да язылган, шуннан күрергә була. Рәхим итегез. Рәхим итегез. Әгернең сезне истәп әйтәм, безнең әле күренекле танылган балалар яраткан язучыбыз Йылдыз Шәрәпова да булачак безнең очрашуларда һәм шулай ук Менә без шул авторларның китапларын күрәбез биредә алып килгәнсез. Алар чыннан да искиткеч матур, китап нәшриятының менә Йылдыз Шәрәпованың китаплы киш дигән китабы бизәкле һәм әйтәсем килә, иң мөһиме монда күргәзмәләр һәм язучыларның үзләренең укучылары белән турыдан-туры элемтәсе бик мөһим. Аралашу, менә төп аның максаты да шул. Балалар белән аларның яраткан китап авторлары, язучылар белән аларның укучыларын очраштыру. Укучылар киләчәкме сезгә? Балалар бакчасыннан киләчәкләрме? Ата-аналар белән балаларны көтәсезме, ничек? Безнең чаралар төрле мәйданчыкларда була. Мәктәпләргә барып та шулай ук. Шулай ук безнең үзебезнең китапханәдә дә менә төрле чаралар инде. Гаилә клубы бездә эшләп килә. Менә шул гаилә клубында төрле чаралар үткәреләчәк, төрле мастер-класслар. Һәм бик тә кызыклы булыр дип, иншаллах, Алла бирсә, бик тә кызыклы булырга шаптыра. Менә бүгенге көндә китапханәләргә йөрүчеләр чыннан да бармы? Без үзебез балам белән без йөрибез. Бик рәхәтләнеп, бик шатланып балам минем кичкенә булам китаплар укый. Шаккатучылар да бар, беләсезме? Ни сез һаман да әле китапханәгә йөрисезме дип. Ник сорыйм, чөнки бүгенге көндә китапларны басма рәвештә укып була, шулай ук электрон рәвештә дә укып була. Йөриләрме сезнең китапханәгә? Китапханәгә балалар киләләр. Безнең бик китап фондыбыз бик бай. Шундый матур китаплар белән туплана. Бездә бүгенге заман татар язучыларының китаплары да бик матур. Татарстан китап нәшрияты бастыраларны. Электрон китап дигәннән бит анда бит алар төссез, анда хәрефләр, балалар бит алар күзләре белән дә матурлыкны күрергә яраталар. Матур рәсемнәр. Матур рәсемнәр. Менә бит аларның тышлары да үзләренә тартып тора. Аннан соң хәзерге заман язучылары, рус әдәбияты язучыларының да бик күп әсәрләр. Безнең фондыбыз бик бай һәм килгән укучылар шулай дип үзләре дә әйтә. Башка китапханәләрдә тапмаган китапларны сездә табабыз дип шундый фикердә китәләр алар. Әле тагын бер үзенчәлек кергә тиеш, шул турыда да әз генә серне ачып әйтеп китик әле тиздән. Быелгы менә бу атналык бик безнең инде Россия дәүләт балалар китапханәсе Мәскәүдә. Ул аның белән менә бу атналык белән тулысынча үзе җитәкчелек итә. Һәм бигрәк тә менә быел ал хәбәр буларак, анонс буларак менә бу безнең үтәсе барлык чараларның планнарын, нәрсәләр планлаштырыла барысы турында да пресс-конференция булды. Мәскәү балалар китапханәсендә Россия дәүләт балалар китапханәсенең директоры һәм безнең китапханә директорыбыз Ирина Дамировна Мөхәммәдгәрәева катнашты ул конференциядә.
Һәм менә бу буласы чаралар безнең балалар китапханәсе генә түгел, без бит әле район китапханәләре белән дә бик нык элемтәдә торабыз. Аларның менә балалар белән эшләрен үзебез методик ярдәм күрсәтеп, алар белән бергә хезмәттәшлек итәбез һәм аларда булачак чараларны да без инде менә шул зур Россия күләмендә дип әйтергә була, таныштырдык барысы белән дә. Бик күркәм. Беләсезме, бүгенге көндә китапханәче булыр өчен миңа калса эшне, китапхана эшен бик яратырга кирәк. Әлбәттә шулай, китапханәдә һәркем эшли алмый дип уйлыйм мин үзем дә. Мин дә шулай дип уйлыйм. Чөнки үзеңнең эшеңне яратырга, балаларны сөяргә кирәк, балалар китапханәсендә эшләр өчен. Бездә бик күп балалар, шуңа күрә әлеге үзенең эшен яраткан кеше генә шул нуктада китапханәдә эшли ала. İşte әйтергә мөмкин. Безнең менә бу балалар китабы атналыгында без районнарда үткәреләчәк чаралар бик күп алар. Аларда да шулай язучылар белән очрашу. Факил Сафин, Вера Хамидуллина, алар Рәшид Бәшәр, менә алар һәр берсе очрашуларга киләчәк. Минем әйтеп үтәсем килә, Кукмара районында бик зур китап фест дигән книга фест фестиваль көтелә. Бу Кукмара балалар китапханәсенә танылган язучы Сергей Михалков исеме бирелү белән бәйле тантаналар Россия мәдәният фонды тарафыннан оештырылган. Бүген аларның проектлары гамәлгә керде. Бүген балалар иртәгә халык дигән проектта безнең Кукмара балалар китапханәсе лауреат исеме яулап, менә шул Сергей Михалков исеменә лаек булдылар. Бу март айында менә бу атнада Мәскәүдән Россия мәдәният фонды җитәкчеләре көтелә. Егор Кончаловский, менә Михалковның бит инде турыдан-туры ул шул нәсел таша, аннан соң Лариса Лужина дип атказанган Россия актрисасы, абруйлы кунаклар булачак. Бу искиткеч ишара. Һәм инде сөйләшүебезне матур бер шигырь белән тәмамласак? Менә бит инде безнең быел туган телләр елы һәм халыкара дуслык елы. Шуңа күрә менә бик матур китап Ленар Шәйхнең. Шуннан Туган телем дигән китап белән тәмамлыйсы килә. Туган телем дәү әнинең әкиятендә калган, дәү әтинең догасында уй ниятендә калган. Туган телем әниемнең бишек җырына күчкән, әтиемнең тире тамган быдай кырына күчкән. Туган телем килеп җиткән миңа әнием аша, аның тамыры бабама, әбиемә тоташа. Туган телдә сөйләшәм мин, җыр җырлыйм, дога кылам. Сезне дә ана телендә сөйләшергә чакырам. Искиткеч матур. Мәгънәле шигырьләрегез өчен, мәгънәле очрашуыбыз өчен, эшләрегез өчен гомумән алганда бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Рәхмәт бик зур чакыруыгызга. Без дәвам итәбез. Соңгы хәбәрләр алдынгылардан күпкә начаррак дигән афоризм бар. Бу чыннан да шулай микән? Әлеге сорауга җавапны Миназим Сәфәров яхшы белә. Тапшыруыбызны матбугат күзәтү рубрикасы белән дәвам итәбез. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Әлегә уку дигән галәмәт мавыктыргыч сәләтләрен җыймаган тамашачыларыбызны татар матбугатындагы кызыклы язмалар белән танышырга чакырам. Синбикә журналының март саны тулысынча диярлек бүгенге татар хатын-кызы нинди дигән сорауга җавап рәвешендә чыгарылган. Бүген җәмгыятебездә хатын-кызның роле үзгәреп ята. Гаилә учагын сакларга дип яратылган назлы һәм нәзакәтле хатыннар үз алларына алагаем зур максатлар куеп эшләүче эшем кешеләренә әйләнеп бара. Мондый хатын-кызлар ир киләүне гаилә дип җанатуны кирәк санамый башлады. Шибәр, эшлекле туташлар нигә кияүгә чыгарга ашкынып тормый? Әлеге бик тә четерекле сорауларга төрле яктан килеп җавап аласыгыз килсә, рәхим итеп журналның март санын укыгыз. Хатын-кызларга гына түгел, барыбыз өчен дә йотлыгып укый торган язмалар урын алган анда. Ашның күзе икмәктә дигән сүзләрнең ни дәрәҗәдә хаклы булуын безнең Мираж журналының март санындагы язманы укыганда тагын бер кабат инанасың. Татарстанда гыйнвар айында 8485 кеше ачлыктан 1475 кеше тифтан үлгән. Башкортстанда ачлык хәттин ашкан. Авыллар бөтенләй белән кырылалар. Кеше ашау еш очрый башлады 1922 елда. Ил буендагы кытчык мал ачлык кытырганда шул чактагы Азат Сибир газетасы әнә шундый язма бастырып чыгарган. Моннан бер гасыр элек татар авылы нинди булган? Анда ничек киенгәннәр, күңелләре нинди булган дигән сорауларга җавапны абыйсы янына, Балташ районының Шыда авылына кунакка кайткан язучыбыз Мирхайдар Фәйзи көндәлекләреннән укып белергә була. Рамил Миндияр озак еллар югалып торганнан соң кабат сәхнәгә кайтырга булган. Үзе әйтүенчә, артистның яңа сулыш ачылган.
Шәһри Казан газетасының атналык санындағы үткәннәрне сагындым дигән язмада танылган артистка кагылышлы бик күп мәгълүмат табарга була. Журналистлар кызык эзләп кенә йөри дип уйлаучылар хаклы түгел. Ватан Татарстан газетасында эшләүчеләр мәсәлән 9 ел дәвамында авыр шир белән көрәшеп аякка баскан 14 яшьлек Анел Имамиевның эш хыялын тормышка ашырга булганнар. Үсмернең беренче теләге яраткан җырчысы Салават абыйсы белән якыннан аралашу. Әлеге гыйбрәтле язманы газетаның җомга саныннан табып укый аласыз. Тормышта кыйлазлы ялтмаска ярдәм итүче сыйфатлы матбугат чаралары күбрәк булсын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Когда телефон под рукой, но времени нет, везет выручает. Заказ такси от 59 рублей. 230 400. В клинике варикоза нет только до 31 марта. Прием флеболога плюс УЗИ обеих ног 990 рублей. Звоните 528 20 28. Сегодня в Татарстане будет облачно с прояснениями, преимущественно без существенных осадков. Местами возможен небольшой снег и слабая метель. Ветер юго-западный, южный умеренный. Температура воздуха днем -1, +3. На дорогах сохраняется гололедица. Атмосферное давление в столице 744 мм ртутного столба. Магнитное поле Земли неустойчивое. Лечение катаракты в офтальмологической клинике «Козляр» от 18 900 рублей или бесплатно по полису ОМС 291 60 60. Туры эфирда «Хайырлы көн Татарстан» тапшыру матур көн, файдалы атна теләп калып дәвам итәбез. Данлыклы Камал театры гастрольләргә җыена. Гадәттә театр гастроль афишасына иң уңышлы спектакльләрен кертә. Тамашачылар белән очрашуны театр артисты Миләүшә Шәйхетдинова да зур түземсезлек белән көтә икән. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Миләүшә? Исәнмесез, хәерле иртәләр. Көтәсезме гастрольләрне? Әлбәттә, мин бер кашанда тормышымда 1 ел гастрольгә бармыйча торганым юк иде. Менә 1 ел булды безнең бу менә пандемия өчен инде, шуңа күрә без хәзер Алла бирса апрель айында гастрольләргә чыгабыз. Татарстан буенча әлегә генә инде. Аннары соң өметләнәм, зур-зур тормышлар рәтләнеп, зур-зур гастрольләргә тагы да чыгарбыз. Кайсы районнарда булырга ниятлисез? 13 апрельдә без Минзәләдә булабыз беренче көн. Аннары 14-ннән алып 18-нә кадәр Чаллыда һәм 19-ннан 20-се, 19 һәм 20-се Әлмәт шәһәрләрендә булачакбыз. Иң хәзер менә популяр һәм яңа спектакльләр, премьералар Өйләнәм тат, Санаулы кичләр, Хуш авылым, Сагынырсызмы, Сүнгән йолдызлар һәм хәтта балалар өчен дә спектакльне алып барабыз без. Миндә рәкияте дигән. Тамашачылар өчен тамашачылар иң яратып өлгергән спектакльләр. Һәм тамашачылар бик күп йөри торган спектакльләр. Казанда кайсы бер спектакльләргә билет алып булмый торган, менә аншлаг белән бара торган спектакльләр. Тагын бер хәбәр ишеттек, Миләүшә, безнең танылган режиссерыбыз Фәрит Бикшәнтаев быел үзенә курс ячак икән. Алла бирса, театр училищесында мин үзем Фәрит абыйның беренче курс укучысы. Шуңа күрә дә килдем бүген сөйләргә, ничек укырга Фәрит абыйда кызык икәнен сөйләр өчен инде. Үзем мин, мәсәлән, хәзер әйтеп китәм, 1 июньнән документлар җыела башлый театральный училищеда. Һәм аннары соң мин уйлыйм көннәр билгеләнәчәк. Шунда барып, нәрсә икән ул, ничек укып була икәнен, укучыларның менә теләге булган кешеләрнең барып күрергә мөмкинчелеге булачак. Беренче чиратта нәрсәгә игътибар итәләр? Менә бу комиссия алганда шул ук менә Фәрит нәрсәгә игътибар итә? Фәрит абый, әлбәттә, син ачык булырга тиеш, дөньяны яратырга, укырга теләгең булырга тиеш, һәм әлбәттә талантың булырга тиеш. Шигырь әзерләргә кирәк, мәсәл әзерләргә кирәк, прозадан әсәр әзерләргә кирәк кичкенә генә. Ул бик характерный булса да ярый, теге синең төрле яктан сине күрсәтер өчен музыкаль әсәр әзерләргә дә кирәк. Шуңа күрә ләкин анда алар сиңа төрле тагын әле этюдлар бирәчәкләр, син аны уйнап күрсәтәсең. Мин үзем хәтерлим,
нәрсәгә игътибар иткәннән дигән. Мин үзем җылап кайттым, мине кабул иткән, җылап кайттым. Әни анда шундый матур кызларны төшереп калдырдылар дип җылап кайттым мин. Алар өчен борчылдым. Чөнки нәрсәгә игътибар иткәннәрен актер бит ул төрле булырга тиеш. Шуңа күрә анда синең төрле сыйфатларың булырга тиеш. Шуңа күрә монда менә һәр кеше үзем булдырам дип килсә, миңа калса, менә шул мин булдырам, миңа бу кызык, минем теләгем бар дип килсә, шул иң беренче чиратта кирәктер дип уйлыйм. Әлбәттә татар теле, ләкин татар теленә дә өйрәнеп була, әгәр дә тел син аңлыйсың икән, аны да теләгең булса, әлбәттә өйрәнеп була. Һәм укулар иң мөһиме, алар бит театрда баралар. Син шул ук вакытта театрда, кече залда, шунда артистлар янында, мин үзем 2нче курста инде менә спектакльдә уйнадым. Шуңа күрә бу бик кызыклы, иң минем яраткан һәм иң кызыклы вакытым тормышымда менә ул уку еллары. Артист булырга күп кеше хыяллана бит инде, Миләүшә. Һәм инде конкурста, иҗади бәйгеләрдә шушы катнашуда зур булачактыр дип уйлыйм мин. Әгәр дә менә бу беренче килеп бәйгеләрдән узмасаң, хыялыңнан баш тартырга микән, әллә инде барыр да тырышып караргамы? Юк, бик атаклы актерлар да Мәскәүдә хәзер менә зур йолдызлар, аннан алды да зур йолдыз булган актерлар, алар әйтәләр, кем 7 мәртәбә, кем 5 мәртәбә килгән имтихан бирергә. Моның өчен бу сиңа тагын бер тәргиш кенә булырга тиеш дип уйлыйм мин. Үзең өстендә эшләргә, үзеңнең хыялыңны тормышка ашырырга. Мин өметләнеп калам. Безнең яшьләребез, безнең театрга киләчәкләрдер. Театральный училищеда укып безгә, аннарысын безнең театрда эшләп күрешергә. Сезнең труппагызны шулай бит. Алла бирсә шулай дип насыйп булсын. Шулай булсын. Фәрит Бикшәнтәевнең биргән иң кыйммәтле дәресләре сезнең өчен? Иң кыйммәтле дәресләр ул Фәрит абый, син тулысынча театрга бирелергә тиешсең. 1 минутыңда синең буш булмый, шунысын әйтә алам. Монда һәр вакыт театр белән генә мавыгып, театр белән кызыксынып, әдәбият, кино, музейлар белән кызыксынып, шуның белән генә яшәргә кирәк. Рәхмәт сезгә бүген килеп безнең белән көнегезне башлаганыгыз өчен уңышлар телибез. Сезне сәхнәдә шулай бик яратып карыйбыз. Алдагы көннәрдә дә күргә насыйп булсын үзегезне. Рәхмәт, сау булыгыз. Бүгенге менә шулар, мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. В клинике варикоза нет только до 31 марта. Прием флеболога плюс УЗИ обеих ног 990 рублей. Звоните 528 20 28. Когда телефон под рукой, но времени нет, везет-выручает. Заказ такси от 59 рублей. 230 400. Сегодня в Татарстане будет облачно с прояснениями, преимущественно без существенных осадков. Местами возможен небольшой снег и слабая метель. Ветер юго-западный, южный умеренный. Температура воздуха днем -1, +3. На дорогах сохраняется гололедица. Атмосферное давление в столице 744 мм ртутного столба. Магнитное поле Земли неустойчивое. Покупаем здесь. Победе. Вкусные, свежие, дешевле. Нам для внуков сбережения нужны. В магазинах «Победа». Хлопья овсяные «Ясно солнышко» 800 грамм 59,90. Милли, зәвыклы, һәр тамашачыга кызыклы хәерле көн Татарстан тапшыруы һәр эш көнендә сезнең белән. Хәерле башланган иртә һәр чак уңышка илтә.